мен аны тәмле булсын дип яздым. Bizning татар халык ризыгы ник тәмле була? Тәмле була ул шул вакытта аның күп иттереп майын салсаң, күңел биреп эшләсәң, шул вакытта гына ул безнең ризыгыбыз тәмле була. Менә хәзер май эри. Мин инде майны һәр вакытта да камырга күп иттереп салам. Сантиметрлар камырны шулай җәябез. Күбрәк иттереп җәям мин аны. Аннары менә шулай дүрткә бөклибез, җайлы булсын өчен. Күп иттереп суда пешерергә кирәк. Не бутка кебек булмасын инде ул. Иземнәрне һәр вакыт бергә булгатам, бире белән. Ул шул вакытта бүтән тәме аның бигә сеңә. Булайлата ул өстендә кала да камырга ябышып кына китә. Гөбәдия бит инде ул шундый татлырак була. Мин тагын монда 1-2 кашык шикәр кымы кушып җибәрәм. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a tapşırırız. Менә бүген инде мин аны тәмле булсын дип яздым.